Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз дин кардәшләрем, иман әһелләре, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһ Тәгаләнең чиксез сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Ихластан һәрберегезне шушы изге көн, Айдул Әдха, Корбан көне булган Аллаһның мәртәбәле көне белән тәбрик итәм. Гаетләребез мубарәк булсын. Аллаһ Тәгалә безгә Аллаһ биргән һәрбер көндә, Аллаһ биргән һәрбер төндә аның ризалыгына, аның җәннәтенә якынайта торган гамәлләрдә, сүзләрдә булырга Раббым насыйп итсен. Әлхәмдүлилләһ, без сезнең белән Аллаһ Тәгаләнең чиксез нигъмәтләрендә яшибез. Һәм күз алдыбызга да китереп, башыбызга да сыйдырып бетерә алмыйбыз, күз ачып йомганчы җирдән, күктән, уңнан, сулдан, алдан, арттан безгә Аллаһның күпме нигъмәтләре килә. Без аны белеп тә, башыбызга сыйдырып та бетерә алмыйбыз. Кеше акылы аны сыйдыра алмый. Аллаһ Тәгалә аңа күпме нигъмәт биргән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә «Ва ин таудду ни'маталлаһи ла тухсуха» диде. Әгәр дә сез Минем сезгә биреп торган нигъмәтләремне, бүләкләремне, сый-хөрмәтләремне санап карарга уйласагыз, ди, беркайчан да санап бетерә алмассыз. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Калилән ма ташкурун ди. Бигрәк әз шөкер итәсез бит ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әз шөкер итәсез дип әйтә? Чөнки ул үзенең безгә күпме биргәнен белә. Һәм үлчәүнең бер ягына Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәтләрен куйсак, икенче ягына безнең шөкерләребезне куйсак, менә Аллаһ Тәгалә безгә бәя бирә. Калилән бигрәк әз шөкер итәсез ди. Һәм Аллаһның нигъмәтләре, җәмәгать, ул кайбер кешеләр уйлаганча, бик тар мәгънәдә уйлаганча, байлык кына түгел. Аллаһның нигъмәте ул синең затлы йортың, кыйммәтле атың, синең затлы киемең, Ул гына түгел. Аллаһның нигъмәтләре ул синең ашаган ризыкларың да, эчкән суларың да, сулаган һаваларың да, күрә торган күзең дә, ишетә торган колагың да, сөйли торган телең дә, аягың, кулың да. Аллаһның нигъмәтләре ул сине үстереп тудырган, үстергән әти-әниеңнең исән булуы. Бер акча белән, бер затлы йорт белән, бер затлы ат белән чагыша алмый торган әти-әниеңнең булуы зур нигъмәт. Сине ярата торган хатының, ирең булу, синең алдыңда үсә торган улың, кызың булу, тормышта дусларың булу, болар барысы да Аллаһның чиксез нигъмәтләре. Иртә белән күзеңне ачу, имин җирдә уяну, кояшлы көннәребез, тыныч төннәребез, болар барысы да Аллаһның чиксез нигъмәтләре. Һәм Аллаһ Тәгалә теләде, без ниндидер особенный кешеләр булган өчен түгел. Аллаһ Тәгаләнең теләге шул булды. Бер яктан рәхмәте шул булды. Икенче яктан безгә сынавы шул булды. Без бик матур дөньяда яшибез. Безнең әби әйтә иде, улым, мин гомеремдә дә тормышның шундый матур булганын мин уйлаганым да, күз алдыма китергәнем дә юк иде, ди. Ә ул нәрсә күрде инде? 80-нән соң бераз пенсиясе артты. Диңгез күрмәде, тауларга бармады. Затлы-затлы ризыклар ашамады, ләкин нинди матур тормыш бар икән бу дөньяда дип шатланып, шөкер итеп яшәде. Шуңа күрә Аллаһның дөньясы, нигъмәтләре безнең өстебезгә яңгыр булып коя. Бүген бер ата да үзенең баласын ризык, тәмле ризык белән шаккаттыра алмый. Бүген бөтен төрле ризык бар. Нәрсә телибез, шуны киябез. Кая телибез, шунда барабыз. Бүген чаңгы шуарга егетләребез Альпы тауларына баралар. Балык тотарга, кармак тотып әрәмәгә түгел, океанга самолет белән очалар. Аллаһның нигъмәтләре чиксез. Ләкин бер яктан дөнья матурланган саен, табыннарыбыз киңәйгән саен, атланып йөргән атларыбыз аруланган саен, күңелләребездә ризалык түгел, ниндидер һаман канәгатьсезлек арта. Безгә һаман нәрсәдер җитми. Телләребездә шөкер сүзләре артмый. Зарлану, уфтанулар арта. Бер апаның шундый ошады сүзе. Марҗа апасы булып чыкты бугай инде ул. Ну никак не может боженька угодить нам, ди. Ну никак он не может ди, угодить нам, ди. Тегене дә биреп карый, моны да биреп карый. Кешеләр һаман риза түгел. Кояш чыкса, эссе дип зарлана, яңгыр яуса, ботинкам пычрана дип уфтана. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһның нигъмәтләре белән бергә шөкер итү, ризалык артырга тиеш. Карагыз, Аллаһы Тәгаләнең иң яраткан колы һәм дәрәҗәсе ягыннан иң бөек мәхлугы, аның дәрәҗәсе Җәбраил фәрештәдән зуррак. Җир һәм күкләрдән зуррак, галактикадан зуррак аның дәрәҗәсе. Ул кем? Сөекле пәйгамбәребез. Кечкенә генә шушы кеше, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кайвакыт ул атналар буе туйганчы ипи ашый алмаган. Туйганчы ипи ашый алмый тилмереп яшәгән. Кайвакыт ай буе аның өендә мичтә утын янмаган. Ни өчен? Кайнар ризык пешмәгән. Чөнки булмаган. Ике баласын, ач баласын җитәкләп, ана килә, үзе дә ач. Пәйгамбәребезнең ишеген шакый. Кая барсын инде ул? Килде пәйгамбәрнең өе мондамы? Монда шакый. Пәйгамбәребез өйдә юк. Шуннан соң Гайша хатыны ишекне ача. Ашарга сорый. Хәзер ди. Хәзер. Кереп китә дә өйдән эзли-эзли өч финик алып чыга. Бүтән бер бер юк. Өч финик, өч хөрмә алып чыга, берсен әнигә, икесен ике балага бирә. Бүтән пәйгамбәрнең өендә бүтән ризык юк. Сорау. Кайсыгызның бүген өендә өч финик ята һәм башка бер бер дә юк? Хәтта җәмәгать фитра садакасын таратканда мохтаҗ өйләргә килгәч, егетләребез әйтә, хәзрәт аның ул фитрадан яр, балкон, ярты балконы тулган инде ди. Мохтаҗларның да бүген иң фәкыйрь булган кешеләрнең дә бүген өендә ризык күбрәк сөекле пәйгамбәребезнең өенә карый. Өч хөрмә тапты. Сөекле пәйгамбәребезнең сыйфатларын карасак, сәхабәләр сөйләгән. Аның җилкәләре киң булган. Аның куллары зур булган. Аның күкрәге зур булган. Ул шундый киң күңелле, батыр булган. Ул ике тапкыр сукмаган дошманга. Бер тапкыр сукса, тегесе егыла торган булган. Ләкин ни өчен пәйгамбәребез шундый киң җилкәле, Таза гәүдәле булып, кайвакыт менә шулай бөкерәеп йөргән ачлыктан. Аның тамагы ач булган. Ач булгач, ашказаны ачыта башлый. Һәм пәйгамбәребез менә шушылай кайвакыт бөкрәеп йөри иде ди ашарына булмаганга. Һәм кем ул? Аллаһның иң яраткан бәндәсе. Һәм беркайчан сөекле пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләгә зарланмады. Раббым, син бит миңа әзрәк бирәсең дип беркайчан да догасында әйтмәде. Һәрвакыт шөкердә иде. Һәрвакыт шөкердә иде. Ә бит ул иң күп шөкер итүче бәндәсе булды. Сәгъд радиаллаһу анһу әйтә, Аллаһның илчесе белән бергә сугыш кырында булдык ди. Ашарыбызга бетеп ди, ә сугыш бара. Без ди агачларның яфракларын ашый идек ди. Сөекле пәйгамбәребез белән агачларның яфракларын җыеп шуны ашый идек ачка үлмәскә дип. Сугыш кырында әле сугышырга кирәк. Әле дошманга каршы торырга кирәк. Юк ашарына. Паёк та дневной бирелми, гуманитарный помощь та килмәде. Ләкин беркайчан да пәйгамбәребез уфтанмады, беркайчан да зарланмады. Шуңа күрә без мөселманнар беләбез, Аллаһы Тәгаләдән нигъмәт килсә, бездән нәрсә китә? Шөкер китә. Алдыңмы? Бир, түлә, шөкер ит. Аллаһ Тәгалә нигъмәтне алса, бездән сабырлык китә. Менә бу имтиханның дөрес җавабы. Имтихан, экзамен, билет килде. Менә син алдың билетны, тартып. Ага, Аллаһның ниндидер нигъмәте. Бала килде, гаилә кордың, машинаңны алыштырдың. Димәк, син бу билетка, сорауга ничек җавап бирәсең дөрес итеп? Аллаһка шөкер итеп. Аннан бишле аласың. Әгәр дә Аллаһ ниндидер бер нигъмәтне алып куйса, бу билетка ничек дөрес итеп җавап бирәсең? Сабыр итеп. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен сабыр итеп, сабыр иткәнең өчен Аллаһ сиңа аннан арттырып бирә. Шуңа күрә җәмәгать аерым кешеләрнең генә түгел, зур-зур илләрнең, зур дәүләтләрнең, зур милләтләрнең дә бәласе нәрсә? Шөкерсезлек. Нәрсә хәләк итә милләтне? Нәрсә юкка чыгара халыкны, илне, җирне? Рәхмәтсезлек. Шөкер итмәү юкка чыгара. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хәтта аны галимнәр әйтәләр, бу Мәккә турында сүз барды дип. Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсе 112 аятта әйтә: "Ва дарабаллаһу мәсәлән карья". Аллаһ Тәгалә мисал итеп китерде ди. Бер шәһәрне ди, бер җирлекне ди. Канат аминатан мутмаинна ди. Ул шәһәрдә иминлек булды ди, мир, тынычлык булды ди. Бернинди сугыш юк, дошманнар һөҗүм итмиләр. Тып-тыныч булды ди. Яътиһа ризкуһа рагадан мин кулли мәкан ди. Һәрбер җирдән аңа ди мул итеп ризык килеп торды ди. Суы да бар, ашарга ризыгы да бар, акчасы да бар, сәүдәсе дә бар, эштә бара. Бу шәһәрдә тынычлык булды һәм бөтен яктан ризык килеп торды мул итеп ди. Фәкәфәрат би анъумиллаһ ди. Шул вакыт Алар Аллаһның нигъмәтләренә көферлек кылдылар, ди. Карагыз. Аллаһ Тәгалә Коръәндә рәхмәтсезлек дип әйтми, көферлек дип әйтә. Ни, ни өчен ул көферлек? Менә Аллаһ бар, ә кәфер әйтә, юк, Аллаһ юк ди. Нигъмәт килә, ә бәндә танымый, не признает. Шөкер итми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә ничә урында рәхмәтсезлек, неблагодарность дигән сүзне китерә нәрсә белән? Көферлек дип. Монда да нәрсә ди? Аллаһның нигъмәтләренә көферлек кылдылар ди. Карагыз. Аллаһ бирде, ә алар шөкер итмәделәр ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәәзәкаһ Аллаһу либасал җу'i вал хауф" ди. Шул вакыт ди, Аллаһ аларның өсләренә ике кием кидертте, ди. Карагыз, кием ди. Кием ди. Нинди? Берсе хауф, курку киеме. Кайчан кешенең күңеленә курку керә? Кайчан тынычлык бетә? Кайчан тынычлык бетә? Кеше тынычланып йокларга ята алмый. Башыма берәр бомба төшмәс микән? Тагын тегесе килмәс микән, бусы килмәс, дошманнар килеп кермәс микән дип. Ике кием кидертәм, кидерттем ди аларга. Берсе хавыф, курку, страх киеме ди. Икенчесе ачлык киеме ди. Кризис булсынмы, башкасы булсынмы, тегесе бусы булсынмы? Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы ике эш, ике киемне кидертәм, бима кану яснаун ди. Кылган явызлыклары сәбәпле ди. Шөкер итмәү, гөнаһка чуму, гаделсезлек сәбәпле ди. Нахл сүрәсе 112. Һәм имам Куртуби үзенең тәфсирендә язган, Аллаһы Тәгалә ди, курку һәм ачлыкны кием дип әйтте ди. Ни өчен? Чөнки икесе дә ди, курку киеме дә һәм ачлык киеме дә кешенең тышкы кыяфәтенә чыга ди. Менә кеше кием кигәч, ул тыштан күренә. Кешенең ачлыгы аның кыяфәтенә чыга. Ачлык булгач, кешеләр ябыгалар, кибегәләр. Курку булгач, кешеләрнең йөзләре үзгәрә. Йөздән шатлык китә. Ниндидер курку, ниндидер агарыну, бледность дип әйтәбез. Бөтен нәрсәдән шөлләү барлыкка килә, тынычлык бетә. Тынычлап йоклый алмый, тынычлап ашый алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ди, Имам Куртуби әйтә, икесен дә кием дип атады ди, чөнки кием кешене төреп алган кебек курку, ачлык, фәкыйрьлек кешене төреп ала ди. Һәм Алла сакласын, җәмәгать, әгәр дә кешеләр Раббыларына шөкер кылмасалар, Коръәндә әйтелгән әлеге хәл дөньяда булган һәрбер шәһәргә килә. Һәрбер шәһәргә килә. Шуңа күрә Аллаһның нигъмәтләрен без танып, шөкер итеп яшәсәк кенә безнең киләчәгебез була. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән без инде аны яңа регионнар дип әйтәбез. Гает алдыннан хәзрәтләр белән барып килдек. ДНР, Донецк өлкәләренә, Донбасска барып килдек. Күптән барасы килгән иде, ләкин Аллаһ ачмады. Бер ниятләдем, килеп чыкмады икенче, ләкин әлхәмдүлилләһ ачты. Бик бәрәкәтле. Бик минем өчен зур мәдрәсә булды. Анда барып, безнең төп максатыбыз хәтта солдатларны күрү дә түгел. Күрдек, әлхәмдүлилләһ, солдатлар белән блиндажларда булдык, шунда вәгазьләр сөйләндек, намазлар укыдык, анда 6-7 метр җир астында. Ләкин төп максат, минем күрәсем килгән иде анда халык ничек яши һәм имамнар, минем коллегалар, хезмәттәшләр, мәчетләр ничек яши. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә күп кенә нәрсәләрне күрсәтте. Иң беренче килдек Мариупольга. Шунда яшәдек 3-4 көн. Шунда күрештек имамнар белән. Ләкин юк имамнар. Булганнары белән. Үзебезнең татар әбиләрен таптык. Алар белән елаша-елаша догалар кылдык. Шундый матур мәчет. Фонд имени Кадырова, бу инде Рамзан Кадыровның бер бәрәкәте белән шундый матур итеп ясаганнар. Имамнар юк. Остазлар юк. Хәтта җомгадан соң әйттем, егетләр, китмәгез әле, останьтесь, давайте 5 минут поговорим дигәч, мәйтәм, может быть, какие-то вопросы, сездән, сезгә Казаннан зур сәлам дигәч, бер сорау бирделәр. Имам, когда у нас имам будет, диделәр. Чөнки имамнар килә, китә, килә, китә. Юк, әле төпле имамнар юк, остазлар юк. Апалар да шул ук сорауны бирде. Безгә кайчан гыйлем бирәчәкләр? Шуңа күрә рәхәтләнеп, үзең теләгән вакытта мәчеткә килеп, дәресләргә килеп, сораулар биреп, теге фәнне өйрәнеп, бу фәнне өйрәнеп, анда андый мөмкинлекләр юк әле. Кызганыч. Хәтта апалар белән сөйләшеп утырдык, инде күпне күргәннәр. Бик күп хәсрәтләр аша үткәннәр. Ничә ай подвалда яшәгәннәрен сөйләделәр. Чыкмыйча, бер кая ачлыктан, сусыз. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, сугыш юк хәзер. Мариупольдә тыныч, башка шәһәрләр белән чагыштырганда. Ләкин шул ук бер татар апасы татарча чип-чиста сөйләшә. Хәзрәт, ди, менә бабаем үлде, ди, мулла тапмадык җеназа укырга, ди. Илтеп тыгып куйдык инде. Инде ул үлгәнгә ничә ел, ди, һаман шуны искә төшереп елыйм, ди. Шуңа бер дога бирә алмадык, ди. Юк, ди, мулла юк, ди, укытып күмәргә, ди. Шуңа күрә атаң үлгәч, мәчеткә апарып, каядыр мәетханәдәме, өйдәме юып, шуны кәфенләп, шуңа җиназа укып, кадерләп, хөрмәтләп озату нинди зур нигъмәт. Ләкин ул Казанда яшәгәндә ул аңлашылмый. Ә анда яшәгәндә аңлашыла. Үземнең бабамны тыгып куйдык ди җиргә. Җиназасыз, догасыз ди. Һаман шуны искә төшереп елыйм ди. Искә төшергән саен елыйм ди. Үтәмәдек бурычыбызны ди. Шуңа күрә Аллаһның аларга булган бер сынавы. Килдек Донецкига. Аның мәчетенең күрмәгәне калмаган. Алты прямое попадание. Менә шушындый мәчет, аның гөмбәзе безнекеннән зуррак. Бүген дә снаряд төшкән тишекләр бар күк гөмбәздә. Менә аны күз алдына китереп булмый, килеп кердең, әле шунда кеше булган, снаряд килеп төшеп шартламаган. Аны инде фәрештәләр каплады микән? Ул башта куполны тишкән, авыр бит инде. Аннары соң бетон идәнгә төшеп җимергән. Шунда халык, шунда имам, альхамдулилла, шартламаган. Ләкин аның бөтен яктан осколоклар, ниләр, манаралары җимерелгән. Һәм без дә намаз укып чыккач, чыктык та менә өстеннән өстән үтеп китте БПЛА, теге самолетного типа. Каядыр китте инде ул шартларга. Дошманныкы. Шуңа күрә кеше яши шундый хәлдә. Тәһарәтханә, су юк. 1 200 000 кеше яши Донецкида. Казан хәтле шәһәр. Казан хәтле шәһәр. Суны бирәләр атнага ике мәртәбә. Атнага ике мәртәбә су бирәләр. Һәм кеше җыя су. Килеп кердең тәһарәтханә, бездә андый юк әйбер. Ара, барасың чиләкләр арасыннан. Ни өчен? Чөнки пока су булганда тутырып куялар. Унитазда булсынмы, раковинада булсынмы, шушы чиләктәге суларны кулланалар. Ул чиләкнең төбендә инде күгәрек утырган. Ул чиста су түгел, ансы да гына күренеп тора. Аны борынга су, авызга су алганда сизелеп тора инде. Ул аның үзенең исе бар. Бәлки тончыгандадыр инде ул ничә көн торып. Кеше шуңа, шуның белән яши, ну, әйтергә була, 12 ел. 12 ел. Әйе, бүген аларның бәлки Миннехановлары юктыр инде. Башкалары юктыр. Ну, нишлисең, андый җитәкчелек бар микән, белмим. Мин әйтә алмыйм, мин сәясәткә кермим, ләкин бүген халык шулай яши. Шуңа сабыр итеп яши. Имамнар юк шулай. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте яусын, Аллаһ аны сакласын. Пензадан үзебезнең бер хәзрәтебез, мөфтинең заместителе ташлап килде, шунда күчеп килде. Менә хәзер әкрен генә эшли башлый шунда. 1 200 000лек шәһәр, имамнар юк. Аның инде мөфтие Рәшит абый Брагин, Аллаһ Тәгалә аны сакласын инде. Өемә бомба төште, шартлады ди. Өенә. Ярый өйдә булмадык ди. Туп-туры анда бит инде бәргәннәр дә бәргәннәр инде, кем кая тидерә алган. Менә шуңа күрә, җәмәгать, анда халык белән эшләргә кирәк. Халык белән эшләргә кирәк. Һәм анда бик күп эш. Һәм минемчә, анда яшәгән мөселманнар дога кылганда, монда без яшәгәндә без сораган әйберне сорамыйлар алар. Монда без сорыйбыздыр, может, Раббым X5-дан X7-га күчер инде мине дип, кемдер сорыйдыр. Әйе. Раббым, 2 ел гомрәгә бармадым инде. Ну, наконец, яки 2 ел хаҗ кылмадым инде, Раббым, мине хаҗга җибәр инде дип. Анда кеше су сорый. Су сорый анда кеше. Анда кеше бүген гаиләм белән йоклап ятканда Донецкида башыма бомба төшмәсә иде дип дога кылам. Анда догалар башка, җәмәгать. Чөнки тормыш башка. Тормыш башка. Әлхәмдүлиллә, сөйләштек. Мариуполь мәчетенә мин инде сездән сорап тормадым инде, ну, сез ризадыр. Хәзер бабайлардан хәер фатиха алып киткән идем. Зур сәламнәр тапшырдым Алтан мәчетеннән. Һәм әйттем, бездән нинди ярдәм, безнең җәмәгатьтән, без анда берничә көн ифтар үткәрдек Рамазанда. Һәм инде, әлхәмдүлиллә, үзебезнең мәчеттән абзыебыз бер сыер җибәрде, түләдек акчасын. Менә бүген безнең Алтан мәчетеннән, безнең җәмәгатьтән бер сыер чалалар. Менә үзебезнең абзыебыз 200 мең акчасын бирде. Әлхәмдүлиллә, сизеп торсыннар, что без дә бар алар. Әйе, без бар. Шуңа күрә әйттек, мохтаҗларга ярдәм кирәк булса, зәкятләр дә җибәребез дидек. Чөнки бүген дә анда хәлләр җиңел түгел. Җиңел түгел. Менә бүген суялар, таратыгыз дидем пакетларга тутырып, сөенсеннәр алар да, иншалла. Чөнки бездә гадәти булган нигъмәтләр анда юк, җәмәгать. Донецкида карадык, мәчетләрне карап чыктык. Мин шулай ук аларга тәкъдим иттем. Менә безнең кое эшләп килә, анда су юк бит. Мин әйттем, әйдәгез, кое казыйбыз, без түлибез акчасын, табырбыз иншалла. Аллаһ бирде бит безгә. Менә 4 миллионгамы без кое ясап куйдык бит мәетханә белән бергә. Сизми дә калдык без аны. Шуңа күрә анда да табырбыз. Сөйләштек, әйдәгез, казытабыз, нанимать итәбез, йортын төзеп куябыз, бәлки Алтан мәчетеннән бүләк дип куербызмы? Сөенсеннәр. Шулай бит. Куймасалар, куймаслар. Бездән тәкъдим булды. Мы предложили. Хәзер алардан көтәбез. Алар ярар дисәләр, смета бирсәләр, иншалла, бисмилла әйтеп, кое төзеп куябыз. Мәчеткә дә су керәчәк, чиләктә су булмас, иншалла. Һәм инде кешеләрдә чиста су килерләр. Әле әйттем, ай саен аның бит обслуживание, менә монда безнең оешма обслуживать итә бөтен суны. Чөнки аның анализын алырга кирәк, чиста булырга тиеш ул система, фильтрацияне яңартып торырга кирәк. Анда да шуны эшләрбез дидем. Әгәр дә әйбәт кенә китә икән, Донецкида ун кое казырбыз дидек. Әлхәмдүлилләһ, безнең фондлар бар. Фондлар бар. Һәрбер фонд үзенә бер коены алса да, менә садака, су садакасы. Хәдис бар бит. Әлхәмдүлилләһ. Урысы да, украинесы да алсын суны, шатлансын, Татарстаннан, татарлардан бер бүләк булсын, мөселманнардан, иншалла. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, җәмәгать. Хәрби операция башланды 22 нче елда, беләбез. Ә сугыш бара 2014 елда. 2014 елдан бирле сугыш бара. 33 яшьлек егет. Бүген аңа 33, 14 елны мин ди мәдрәсәдә укып йөрим ди, шәкерт булып. Исламда минем шәһәремне бомбить итә башлагач, мәдрәсәдән киттем ди. Шуннан бирле сугыша, 12 ел сугыша. 33 яшь, 12 ел сугышта. Мин инде сорадым, брат, у тебя сколько жизни, дип. Ул инде көлде, 10 жизней, ди, но 6 я уже израсходовал, ди. Әйе, чөнки 6 мәртәбәме мин уже все үлдем дип уйлаган идем, ди. Аллаһ Тәгалә саклаган. Бүген инде ул командир. Командир башка егетләрне үзеннән алып бара артыннан. 12 ел сугыш, уйлап кара, 33 яшьлек егет. Яшь малай бит әле ул, болай карасаң. Кайчан гаилә төзергә, кайчан нервыларыңны сакларга, үзең исән калырга. Менә шуңа күрә гыйбрәтләр зур, зур җәмәгать. Һәм инде кайтканда да уйлап кайттым, анда юл озак. Әйе, без бик яхшы яшибез. Без бик яхшы яшибез. Әйе. Менә без бит инде хәзрәтләр, менә Ирек хәзрәт тә монда белә, никах кына укымыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, бу без аңа шатланабыз, ул авыр булса да безгә. Без, безгә киләләр гаилә таркала башлагач та. Безнең була семейный разборкаларда. Җәлил хәзрәт әйтмешли, садаканы никахта гына бирәләр, конечно. Семейный разборкада садака бирмиләр. Һәм рәхмәт тә укымыйлар, син анда гаепле каласың әле. Ләкин ул бик кирәк. Әгәр дә без бер гаиләне аерылышудан саклый алсак, бу бик яхшы. Менә соңгы мин үзем валлаһи дип әйтәм, мин һәрвакыт хатын-кызны якларга тырышам. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Ике затны яклагыз диде. Ятим ятим балалар һәм хатын-кызлар диде. Аллаһ аларга безнеке кебек йодрык бирмәгән. Телләре нык булса да инде. Ләкин яклагыз диде пәйгамбәребез. Шуңа күрә мин семейный разборкада һәрвакыт хатын-кызны якларга тырышам. Ләкин соңгы 4-5 разборкада мин бик каты тыңларга тырыштым. Ирен дә, хатынын да. Ләкин хатыннар талак сорыйлар. Подряд. Ләкин мин тапмадым аның кимчелеген. Шәригать ягыннан бу кимчелек дип әйткәндә мин тапмадым. Ул биш намазын укый, не пьет, не бьет. Көн саен иртә белән эшкә чыгып китә, семьясын тарта, хатын миңа талак бирде. Ни өчен? Нигә, нигә сиңа талак кирәк дигәч, мне внимания не хватает. Шуңа күрә соңгы 4-5 разборкада минем хатын-кызларга әйтәсем килде, сез походу рәхәткә чыдый алмыйсыз. Ирләрдә дә күп гаеп. Ләкин җәмәгать без бүген рәхәткә чыдый алмыйбыз. Бөтен нәрсә бар. Ә анда күбесенең ирләре дә юк, алар үлгән. Үзләре семья тарталар. Әле дәүләттә кайчан керә, кайчан яхшы җитәкчеләр була, кайчан аларга поддержка була, кайчан ул шартлаган, җимерелгән өйләр кире кайта. Әле Аллаһ кына белә, Алла ярдәм бирсен. Менә шуңа күрә җәмәгать гыйбрәтләр күп. Аллаһ Тәгалә үзе безгә булган нигъмәтләренә шөкер итеп яшәргә насыйп итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям беренче елны, пәйгамбәрлекнең беренче елында минбәренә килеп, кешеләргә сөйләгәндә, үзенең җәмәгатенә, әле ул вакытта бит яшерен, елый. Һәм нәрсә дип әйтә? Аллаһы Тәгаләдән гафу һәм гафият сорагыз ди. Ике әйберне әйтә. Гафу беләбез. Гафу сорау. Ләкин гафу гына дими, гафият сорагыз ди. Чөнки Аллаһы Тәгалә безгә биргән иң зур нигъмәтләрнең берсе ди, гафият ди. Гафият дип әйтә. Нәрсә ул гафият? Гафуны беләбез, просить прощения. Алар икесе дә бер сүз. Гафу сорау нәрсә дигәнне аңлата? Син ниндидер явызлык кылгач, шушы явызлык өчен сиңа ниндидер җәза тиеш. Гөнаһ манда, урласаң, э, төрмә манда, башкасымы, штрафмы? Менә син кайчан кешене гафу итәсең, син аны шушы җәзадан азат итәсең. Моның җәзасыннан. Бу гафу итү дигән сүз. Ул аның тамыры. Ә нәрсә ул гафият? Төрекләрдә ашарга утыргач, афият булсын диләр. Афият диләр, ул гафият булсын дигән сүз. Нәрсә ул гафият? Гафият Аллаһның сине явызлыклардан саклавы. Сиңа зыян китерә торган, тормышыңны җимерә торган нәрсәләрдән саклавы гафият дип атала. Тәнне авырулардан саклау, бу гафият дип атала. Җанны җан авыруларыннан саклау, бу гафият дип атала. Синең гомереңне бәла-казалардан саклау, бу гафият дип атала. Гафият сүзе бик зур ул. Синең гаиләңне саклау, балаларыңны саклау, төрле бәла-казалардан, афәтләрдән бу гафият дип атала. Әгәр дә ахирәттәге гафияткә килсәң, кабер газабыннан, кыямәт хурлыкларыннан, җәһәннәм газапларыннан саклау бу ахирәт гафияте була. Һәм җәмәгать пәйгамбәребез Абдулла ибн Гумар әйтә, Аллаһның илчесе ди, менә бу догасын ди, иртәләрен, кичләрен калдырмаска тырышты ди. Старался не оставлять ди. Нинди дога? Аллаһумма инни әсәлүкә л-афва вәл-афия. Моны пәйгамбәребез көнгә бер түгел, ике тапкыр, иртә һәм кич кылган. Карагыз. Димәк, бу бик важный дога. Нәрсә дигән? Я Аллаһ, сорыйм синнән гафу һәм гафият дигән. Әгәр дә русча әйтсәк, күбрәк аңа туры киләдер благополучие. Менә галимнәр әйткәннәр бит, Аллаһтан сабырлык сорама ди, гафият сора ди. Ни өчен? Чөнки сабырлык сорагач, сабырлыкның сәбәбен сораган кебек була. Ә гафият сакла мине афәтләрдән, хәсрәтләрдән, чирләрдән, башкаларыннан дигән. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйткән, Аллаһумма инни әсәлүкә ал-афу вәл-афия фид дөнья вәл-ахира. Я Аллаһ, сакла мине дөньяда һәм ахирәттән, барча бәла-казалардан. Гафият бир миңа дигән. Аллаһумма инни әсәлүкә әл-афу вәл-афия фи дини вә дөньяи вә әһли вә мали ди. Я Аллаһ, бир миңа гафу һәм гафият ди, динемдә ди. Карагыз, диндә дә гафият кирәк. Монафиклыктан Аллаһ сакласын. Көферлектән Аллаһ сакласын. Әхлаксызлык гафият бир ди, сакла мине әхлаксызлыктан. Һәм дөньямда ди. Сакла минем гаиләмне, ди, әһли, вә мәли, ди, сакла минем малымны, ди, гафият бир малымда, гафият бир гаиләмдә, ди. Аллаһуммә стур аурати вә амин, вә амин раугати, ди. Аллаһ гаурәтемне яшер, ди. Гөнаһларым күп, яшер, ди аларны. Хурлыкка калдырма мине, ди. Вә амин рауати, мине хәвефләрдән имин кыл, ди. Хәвеф, страх, избавь меня от страхов ди. Кайчан кешегә килә страх? Кайчан сугыш килә? Кайчан ниндидер сынаулар килә? Кешенең курку керә, йоклый алмый, ашый алмый. Намазда да шуны уйлый. Намазда нәрсә уйлыйбыз без? Ике әйберне. Нәрсәдән бик каты куркабыз, башка шул керә һәм нәрсәне бик каты телибез. Игътибар бирегез, намазда кая китә? Шушы ике әйбергә. Менә шуңа күрә хәвефләрдән сакла мине ди. Аллаһумма хфазни мин бәйни ядәйя. Я Аллаһ, сакла мине алдымнан ди. Алдымны сакла ди, зыян килмәсен ди. Ва мин хальфи, сакла мине артымнан ди. Ва ан ямини ва ан шимали ди. Сакла мине уң ягымнан, сул ягымнан ди. Ва мин фауқи, сакла мине өстемнән ди. Монда бөтен әйбер керә. Бу сугышта гына түгел, бу көндәлек догабыз безнең. Ва а'уду би'азаматика ан угтала мин тахти һәм җир куенына төшеп китү, җир йотудан да мине сакла дип, сөекле пәйгамбәребез көн саен иртәләрен, кичләрен дога кылган. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Раббым сакласын безне сугыш афәтләреннән. Аллаһ сакласын безне хәвеф-хәтәрләрдән. Тәннәребезне сакласын авырулардан, чирләрдән. Раббыбыз сакласын гаиләбезне, балаларыбызны җахилияттән, көферлектән, шөкерсезлектән. Аллаһ Тәгалә җиребезне, милләтебезне сакласын, үзе саклаучы булсын. Һәм менә җәмәгать корбанның да асылы корбан. Аллаһы Тәгаләгә ул биргән нигъмәтләр өчен шөкер итеп без корбан чалабыз. Аллаһ биргән акчабыз белән кемдер сарык, кемдер сыерын алып, кемдер дөясен алып, Аллаһ ризалыгы өчен корбан итә. Шуңа күрә корбанның да асылы нәрсә? Аллаһка шөкер итү. Аллаһның нигъмәтләрен тану. Иң кыска сүрә. Инна а'тайнакал кәүсәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сиңа бик күп нигъмәт бирдек, ди. Пәйгамбәребезгә әйтә. Безгә дә кагыла ул. Мин сезгә бик күп нигъмәт бирдем, ди. Шуңа күрә нәрсә эшлә, ди? Фасалли ли раббика. Шуңа күрә Раббың өчен басып намазыңны укы, ди. Ванхар һәм корбаныңны чал, ди. Шуңа күрә корбан чалабыз, Аллаһка рәхмәт әйтеп. Ниятләрегезне дөресләгез. Бу нәзер корбаны түгел. Нәзер корбанының дәрәҗәсе күпкә түбән. Ул ваҗиб булса да. Нәрсә ул нәзер? Раббым, миңа шуны бирсәң, мин дә сиңа шуны бирермен, ди. Аллаһка условие куябыз. Ә монда юк. Шуңа күрә Аллаһ та әйтә, тогда үзең ашама, ди. Нәзер корбанын ашарга ярамый. Ә монда без бернинди шарт куймыйбыз. Раббым, Сиңа шөкер итәм дип, рәхәтләнеп, сөенеп, шатланып малларыбызны чалабыз. Шуңа күрә бу да нигъмәтләргә шөкер итүдән булсын. Хәзер иншалла намаз укыйбыз.